Хәзер юл йөрү кагыйдәләрен театр залында да өйрәнергә мөмкин. Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачы театры яңа спектаклен тәкъдим итте. Юлдашның туган көне дип аталган тамаша Юхиди белән берлектә әзерләнгән. Монда балалар юл йөрү кагыйдәләрен уен аша өйрәнә. Дәрес тамашаны Раилә Вәлиуллин да күреп кайтты. Спектакльнең төп герое Юлдашның иң зур хыялы велосипедлы булу. Әмма әлегә ул юл йөрү кагыйдәләрен белми. Аларны ул балалар белән бергә өйрәнәчәк. Кагыйдәләрсез дөньяда карамайсызмы? Юлдашка ияреп кагыйдәсез дөньяга китсәләр дә балаларга Юхиди хезмәткәре белән очрашырга туры килә. Сорауларга бирелгән һәр бер җавап геройның хыялына бер адым. Юлдаш ролен Булат Гатаулин башкара. Балалар белән якыннан аралашу бөтенләй үзгә кичерешләр бүләк итә, ди яш артист. Синең һәр бер сулышыңны, һәр бер сүзеңне, һәр бер күз карашыңны тыеп, шуңа әле таң реакция да биреп утыралар. Режиссер Илдар Гатаулин кагыйдәләрне кабатлау үземә дә файдалы булды, ди. Юл йөрү таныклыгына имтиханны премьера алдыннан гына биргән. Кагыйдәләрне белеп бетермибез, без инде балачактан калган, болай ярый, болай ярамый, әни өчен без аңламыйбыз. Һәм дә инде чыннан да бу спектакль балаларны гына түгел, һәм дә инде без актерларны юл кагыйдәләренә өйрәтә. Әмма иң мөһим сабакны, әлбәттә, балалар ала. Бүген өйрәндем берничә юл кагыйдәләрен, кайсыларын мин әле белмәгән идем. Мин бүген өйрәндем, то, что дорогада ярамы уйнарга. Уртак тырышлык белән Юлдаш хәзер велосипедлы. Геройның хыялын шынга ашырырга ярдәм иткән балалар әкият геройларына юл йөрү кагыйдәләрен бозмаска сүз бирде. Роле Вәлиуллин, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә